яңырақ ошондой игыланга тап булдым. Пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассалам Хаккалы Баймак каласында мәдәният һарайында күрһәтелгән, китергәндәр инде. Уны күрһәтү, мәүлид, мөнәҗәт әйтү, концерт күрһәтү булган республика артистлары менән инде шуның туралы халыкка аңлатып китегез әле Ишмурат агай. Бик кызык та кемнең хакалы икән, ысында үкенечле лә халыктың шуга ышанганына, аманат нурлы хакалын күрүчеләргә буны нисек аңлатырга була икән. Нәкъ ошо мәсьәләне мин һөйләп киттем ул әйткән явапта тәбәррук турасында. Бында икенче бер мәсьәләне күтәрергә теләйм. Мана без әгәр ниндидер һорауларга явап бирәбез икән, гафу итегез, кайгы вакыт еш гарәп сүзләрен я теге фикътан гыйльми сүзләрне кулланырга туры килә. Ләкин буны эшләмәй калдырып булмай. Чөнки хәзер 90нчы еллар түгел, 2000нче кешеләр хәзер байтак укый бит инде теге өйрәнәләр һәм ниндидер теге төплерәк мәсьәләләрне, нескәлекләрне белергә тиешбез. Ана шундый бер мусталах термин турасында әйтеп китәйек. Ике сүзне исә калдырыгыз, кардәшләр, кыен бухала. Ике сүз саддуз зария дигән. Гарәпчә саддуз зария. Беренче сүз сад, икенчесе зария. Сад дигән сүз ул каплау, туктату. Мәсәлән, машиналар кайдалыр машина үтмәһен өсөн юлды каплайдар бит инде. Монда блок куялармы, монда кирвестер халлармы, машул сад дип атала. Теге артабан беркем дә бер кайдала үтмәһен өсөн, ана шул юлды капланлар. Ошо сад, каплау, туктату, ебәрмәү дигән мәгънәләр инде. Зария ул ниндидер сәбәп яки аклану дип тәрҗемә итсәк тә була. Ана шул сәбәпте каплау дигән аңламда инде. Саддуз зария. Шундый нәмә шариатта бар. Бу нинди осракта кулланыла ошо мусталах, ошо термин. Әйтәйек, мына ниндидер кеше йөзем виноград сатып ала бит. Мөмкин бит, мөмкин. Ашарга яраймы? Ярай. Ашаган нәмәне без сатып алабыз. Ләкин әгәр без ниндидер билдәле шәхес турасында беләбез икән, ул мана виноградтан хәмер эшләй. Без ана шундый кешегә виноградта сатмайбыз. Беләбез бит инде, мәсәлән, шундый кеше килеп кемдәндер теге заказ талап итә. Миңа 50 килограмм хатали виноград дип. Без аңлап торабыз бит инде. Уга нимәгә кирәк 50 килограмм виноград? Гаилә менән ашамайсак инде. Димәк, ул мана ошо виноградтан аракы, хәмер эшләргә йыена. Шул осракта без уга хатырга тиешбезме? Юк. Хатырга тиеш түгелбез. Мана шул саддуз зария дип атала. Ана шул сәбәбен каплайбыз. Харамга алып бара торган ниндидер сәбәпте туктатабыз. Бу эш асылында халал бухала. Эш асылында халал, ләкин билдәле осракта без уны туктатабыз. Шундый кешегә камасауларга тиешбез. Виноград сатмайбыз, саттырмайбыз. Әгәр белеп калсак, мәсәлән, ошондый эштәрне нисектер туктатабыз. Мана шундый мисал. Саддуз зария. Исегездә калдырыгыз. Бу кирәк буласак чөнки киләсәктә. Мана әйтәйек, бер ябай кеше. Белмәйм, теге ябай кешеләр була бит инде. Берәй галимга әйтәтей. Ниндидер үзе хөрмәт иткән галимга, монда имамгамы, хәзрәткәме. Мана агай, һин миңа үзеңнең аяктарыңды бирһәң, минең аягым һавыгып кала. Шул миңа бүләк ит әле үзеңнең аяктарыңды. Ләкин аңлайбыз бит инде, бу ниндидер теге ширккә алып барып иткерә торган нәмә була ала, егет. Теге фәлән агайдың аяктары минең аяктарга бик яраны. Дип әйтү, субханалла, бигрәк теге кешене әллә инде изгегә генә түгел, аяктары хатта тәэсир итә икән, шундый объектка әйләндереп берү. Димәк, ошондый кешегә, надан кешегә хатта аяк бирергә ярамай. Ошо осракта, нәкъ ошо осракта. Шулай, мана бында, кардәшләр, хакал турасында без әйттек инде, хәзерге заманда ул нәкъ Пайгамбарыбыздан саллаллаху алейхи ва саллям калган дип әйтә алырлык бер нәмәле юк.
теге ныклы гына дәлил менән исбат ителгән. Пәйгамбәребездән калган саллаллаху алейхи вәсәләм бер нәмә лә юк. Галимдар шулай ди. Әгәр хатта булһа ине, мана ошо хакал. Без аңлап торабыз бит инде. Мына үзегез язганыгыз. Онда концерт биргәндәр, артистлар килгән һәм башкаһы. Бер сәс бөртегенә әйбәт. Шул тиклем ихтибар. Хатта был пәйгамбәрнең саллаллаху алейхи вәсәләм сәсе бухала. Мин әлеге вакытта теге нәйтеп әйтмәйм, кәмһетеп әйткәндән түгел, ләкин кешеләр бер яктан бит намазларына, 5 намазына шундый ихтибар бүлмәйҙәр. Бер әйтәйек, сәс буһын монда ниндидер калакмы, табакмы, башка нәмә, әле инде хатта концерттарга тиклем барып итәләр. Шунда йылгандардың бәлки күбеһе, ебет, күбеһе намазны яхшылап өйрәнмәгән. Күбеһе онда гарәпсәне белмәй дә, хатта укый да белмәй. Кыскаһы мана шундый дингә караш. Әгәр кемдер һораһа, мана мин бит күрһәтә алам һиңә пәйгамбәрнең саллаллаху алейхи вәсәләм сәсен, ебет. Күрһәтә алам. Әгәр теләһәң уны тотып карарга, ебет. Берәй бәрәкәт күсәр тип, ебет. Күсер. Мөмкинме? Әлбиттә мөмкин. Ләкин ул ниндидер билдәле кешеләр өсөн фитнәгә әйләнеп китә икән. Уларның ана шулай ширккә төшеп китү ихтималы бар икән. Һәм теге бөтенләй диндең фокусын әллә кайда теге алып китә икән. Бу осракта без әлбиттә туктатырга тиешбез. Мондый эштәр яхшы түгел. Сәдду зария яһәтенән ана шул сәбәпләрне туктату өсөн бындай нәмәләргә без катнашырга ла тиеш түгелбез. Әгәр ишетһәк, искәртергә тиешбез инде кешеләрне. Мана шулай кыска, кардәшләр.